Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләрем. Бүген Дөнья студиясендә кунакта бик үзенчәлекле шәхес. Ул артист түгел, ләкин социаль челтәрләрдә туры элемтәләр ясаганда, аны ким дигәндә 5 меңләп кеше тыңлый. Моның сәбәбе нәрсәдә икән? Ничек менә шулай җырламыйчан да, ниндидер менә шундый тамашалар күрсәтмичән дә танылган шәхес булып була. Һәм ничек инде менә халык шулай аны атна сайын көтеп тора. Менә шул сорауларга җавап эзләү өчен мин бүген үзебезнең студиябезгә кунакка Мәхмүд хәзрәт Шәрәфетдинне чакырдым. Ул Казан шәһәрендәге Шамил мәчетенең имамы да. Исәнмесез, Мәхмүд хәзрәт. Хәерле көннәр. Ассаламу алейкум. Инде менә Инстаграмда хәзер туры эфирлар ясау тәмамланды, ләкин сезне тыңлый торган халык, ул менә шулай әкрен генә алып күчергән шикелле, барсы да контактка һәм шулай ук Telegram каналына күчте. Атна сайын сезнең вәгазьләрегезне, сезнең белән очрашуны халык көтеп ала. Мин үзем дә шулай Мәхмүд хәзрәт. Сезнең менә шушы вәгазьләрегезне тыңламаган атна, ул ничектер бушка узган атна шикелле. Әйтегез әле, ни өчен сезне шул кадәр халык тыңлый? Үзегез уйлаганыз бармы? Мин үзем алай уйлаган юк та инде. Бу сорауны күбрәк шушы публикага бирелсә әйбәтрәктер инде ул. Тегәт мине тыңлаучы кешеләрдән үзең турында сөйли башласаң мактана башларга. Ләкин уйларга кирәктер. Ни өчен мине халык тыңлый? Үзем моның серен якынча шамалыйм инде. Бар бит инде харизма дигән әйбер. Харизма. Бар харизма, ички харизма, бар тышкы харизма. Тышкы харизманы шул артистлар төрле нишбетимде үз эшләрендә эшләү белән, матур иттереп сөйләргә өйрәнү белән, жестлар теге белемен үзләштерү белән ничектер алар кешене җәлеп итәләр. Бар тагын ички харизма. Ички харизма күбрәк ул минемчә, мин шулай уйлыйм инде, ул кешенең үз һөнәрен яратудан тора. Әгәр дә кеше дин юлындамы ул, яки анда укытучымы ул, яки анда хәтта гади генә әйткәндә идән юучымы ул. Нинди генә сферада эшләми кеше, әгәр дә ул үзенең эшен, үзенең хезмәтен яратып, күңеле белән теге якын итеп эшли икән, ул эш аны халык каршысында барыбер күрсәтә. Аның эшен күрәчәкләр, аның эшен бәя бирәчәкләр һәм аңа карата бер хөрмәт булачак. Менә мин тагын нәрсә аңлыйм, теге мәктәп мисалында. Менә һәрберебез мәктәптә укыдык бит инде. Укытучылар бер генә түгел, һәр фәннән аерым укытучылар керәләр. Һәр бер укытучы үз фәнен бирә. Ләкин менә мин үземнән генә чыгып әйтәм, мәктәптә укыганда кайсы бер фәннәр алар айручан ләззәтле иде. Аларга ул укытучыларның дәресләрен тыңлыйсы да килә. Алар биргән предмет усваиваться да ителә. Аннан соң аларны ничектер ярата да башлыйсың. Мәсәлән, гади генә химия. Химия нәрсәсе белән яратып була инде, мәсәлән аны. Ләкин укытучы шушы гади генә предметны да чын күңеленнән йөрәге белән аны биргәнгә күрә, балалар җәлеп итәләр, җәлеп ителәләр шушы предметка. Менә шушы ички харизма ул үз фәнеңне, үз һөнәреңне яратудан килеп чыгадыр дип уйлыйм мин. Мин дә менә шушы дин юлында бит инде кемнеңдер эндәү белә дә килмәдем. Әти, әниләрем алар инде гомумән диннән ярак кешеләр иде үз вакытында. Әлбәттә хәзер инде әни намазлы, әти мәрхүм булып куйды. Дәвәтиләр дә дин юлында түгелләр иде. Ничектер мин менә шушы темага дип әйтик инде, менә шушы юлга ички бер дәртем белән кызыгып, яратып килдем мин бу нәрсәгә, бу юлга инде. Һәм шуннан да ничек әйтим инде. Вәгазьләремне сөйләгәндә, дугаларымны укыганда тырышам мин аны ихластан, ишкерсез укырга. Чөнки мәсәлән, тышкы харизма ул күбрәк ничек әйтим инде, тышкы нәрсәгә бәйле. Әгәр дә шул артистлар дөньясына кайтыйк инде, кайсы бер артистларның җырларын, моңларын тыңлыйсың да, алар да җәлеп итәләр. Алар йөрәк белән бәйләп җырлыйлар. Йөрәк аркылы сөйлиләр. Һәм аларның публикасы да зур була. Әлеге дә баягы шул ички харизма, мөхәббәт белән хөрмәт яратып үз фәнеңне башкару дигән. Монда да мин шулай дип уйлыйм инде. Мин бу юлда ихластан
Теге динне кешеләргә дин сүзен җиткерү дәрте белән яшим. Хәтта җомга үткәрәбез бит без муллалар, имамнар һәрбер атнаны. Әгәр дә җомга вәгазе теге күңелдән сөйләрлек тема булмаса, мин җомга намазында үткәрмим. Просто үткәрер өчен генә дип үткәрмим. Мин барып беркемнеңдер артыннан җомга намазын укыйм. Үзем хутбәгә чыгып вәгазь сөйләмим. Чөнки ниндидер бер теге йөрәк аша бирә торган тема булмаса, мин тыелам бу эштән. Чөнки ул буш эш булып санала минем өчен. Йөрәктән чыкмаган бөтен эшләр дә ләззәт булмый, рухи дулкын булмый дип әйтик инде. Ул Алла каршысында да мактаулы гамәл булмый һәм бәндәләргә дә үтеп керми ул. Кызыклы фикер. Менә урысча әйткәндә живое слово, тере сүз дигән әйбер бар. Кайсы бер сүзләрне кеше эчкерсез әйткәндә ул тере сүзгә әйләнә. Сүзне кемгәдер ярар өчен, кемгәдер яраклашыр өчен, үзеңне шөһрәтеңне, шәхси шөһрәтеңне күтәрер өчен сөйләнсәң, ул сүзләр, ул күбесе жан булмый ул сүздә. Мәхмүд хәзрәт, әйтегез әле, менә харизм дигән әйбер, ул барыбер ничектер адәм баласына табигатьтән бирелә торган әйберме, әллә аны үзеңдә үзең булдырып буламы? Ул бит аңлатып булмый торганрак әйбер. Сезнең карашка ничегрәк? Мин уйлыйм, аның ишкыны һәрбер кешенең йөрәгендә бар дип уйлыйм. Чөнки асылда, әгәр дә сорау бирсәк, без дөньяга ни өчен киләбез? Ни өчен туабыз? Ни өчен бу дөньяда яшибез дигән сорауга, әлбәттә, бик күп җаваплар булырга мөмкин. Ләкин шушы җаваплар арасында минем өчен күңелгә ятышлысы һәм иң дөресе, без бу дөньяга, дөнья мәктәбенә, мәдрәсәсенә эшкерсез яратырга, эшкерсез мөнәсәбәтне өйрәнер өчен, үзләштерер өчен киләбез. Һәм шушының орлыклары һәрбер кешенең йөрәгендә бар. Ул орлыктан агач үстереп җимешкә кадәр да җиткереп була. Ул орлыкны юкка да чыгарып була. Кешенең үзен һәрбер кешедә бар дип уйлыйм бу нәрсәне. Аннан харизма дигәндә тагын бер нәрсәне истәп әйтеп була. Әгәр дә кеше бер әйберне үзе эшләп сөйли икән, дин сүзенә килгәндә, ул сүз, менә мин башлаган идем шул сүздән, ул сүз җанлы була, рухлы була. Шундый бер кыйсса бар, хикмәтле, тиз генә сөйлим әле. Бер ана булган кеше үз баласын алып килә икән Әбу Ханифа янына. Әбу Ханифа данлыклы мәшһүр хәзрәтебез инде. Һәм хәзрәткә шундый сүзләр белән мөрәҗәгать итә. Менә минем балам шикәр ашарга хирысланды. Шикәрле ризыклар ашаганга күрә тәненә авыру да пәйда булды. Аллергия кебек булгандыр инде ул заманда. Менә шунардан биздер алмыйбыз хәзрәт, берәр дуга укып эшкереп, сүзеңне җиткер әле балага дип китерәләр инде. Хәзрәт бу анага әйтә, син бар кайтып кит әле. 40 көннән соң балаң белән бергә килерсең ди. Бу ана баласын җитәкләп кайтып китә, 40 көннән соң килә. Хәзрәт шул 6 яшьлек баланы, 5-6 яшьлек бала була инде ул. Итәгенә утырта да иң беренче исемен сорый. Синең исемең ничек ди? Теге бала әйтә, минем исемем Абдулла ди. Ишеттем, син шикәрле ризыклар яратасың ашарга икән. Һәм шуңа күрә менә тәнеңдә авыруда барлыкка килә. Сизәсеңме? Әйе, абый, шулай шул ди. Әйдә бүгеннән килешик әле. Башка бүтән шикәрле ризыклар ашамаска. Вәгъдә бирәсеңме ди? Теге бала әйтә, әйе, абый, вәгъдә бирәм ди. Вәгъдә бирәм. Шуннан соң хәзрәт анага эндәшеп әйтә, бар кайтыгыз, булды. Мин үз эшемне эшләдем. Ана кеше баласын ала, ул сүз тәэсирле булачагына да ышанмый инде ул. Баласын алып кайтып китә. 2 атнадан соң киридән әйләнеп килә, хәзрәткә бүләкләрен алып килеп инде хәзрәт менә бер кодировать иткән күп булды ди, синең белән 2 минут сөйләште. Вәгъдә бирде, шушы көннән алып 2 атна инде шикәрле әйберне сорамый да, карамый да, бакмый да, ашамый да ди. Ничек шулай булды икән бу ди? Без ул шулук сүзне инде 70 тапкыр әйттек ди. Безне тыңламады, сине тыңлады ди. Ярый, минем бер соравым бар хәзрәт. Зинһар җавап бир әле. Ни өчен безне 40 көн көттердең ди син ди. Беренче килгән җайда ук балага бу сүзне әйтеп җибәрмәдең ди. 40 көн көттек бит. Шуның хикмәтен аңлый алмадым. Нигә көттердең син безне 40 көн? Хәзрәт елмая да әйтә, минем сүзем җанлы булсын өчен, баланың күңелендә калсын өчен, 40 көн дәвамында мин үзем бөтен шикәрле ризыклардан тыелдым. Чөнки әгәр дә бер кеше үзе эшләмәгәнне, үзе үтәмәгәнне башка берәүгә сөйли икән, ул сүз буш сүз була, ул кешенең йөрәгендә калмый. Шуңа күрә 40 көн дәвамында үзем тыелдым.
Минем сүзем баланың күңелендә калсын өчен, дип әйтә хәзрәт. Менә бу сүзне буквально аңлап була. Бу Әбу Ханифа сүзен. Һәм аның эчендә бер тирән эчтәлек тә бар. Шуннан да әгәр дә кеше бер әйберне сөйли, үзе аның белән яшәми. Әгәр дә мәсәлән, гади генә әйтик инде, мин үзем тәмәке тартып, башкаларга тәмәке тартмагыз дип әйтсәм, хәтта ул кешеләр күрмәсәләр дә минем тәмәке тартмаганымны, ул сүз аларның йөрәгендә калмаячак. Чөнки ул үле сүз булачак. Ул ишрек ырлык кебек булачак. Шуңа күрә һәр кеше, дип уйлыйм мин, нинди генә сферада булса да, йөрәгеннән чын күңел белән яратып, эшкерсез эшләргә тиеш. Шушы вакытта сүзләр дә, гамәлләр дә ул халык тарафыннан да бәяләнә торган була, һәм әлбәттә инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан да бәяләнә торган була. Мәхмүд хәзрәт, менә сез бит инде һәр вакытта да үзегезнең вәгазьләрегездә ниндидер мисаллар белән, менә әле генә сөйләп киткән шикелле, сез һәр вакытта да мисаллар белән сөйлисез. Мин хәзер башка дин әһелләребезнең ничектер эшчәнлеген юкка чыгарып әйтәсем килми. Мин бар тик бер генә нәрсәне үземнең сорауларыма җавап табарга телим. Әйтик, кемдер вәгазь укыганда күңелдә, менә мин мисал өчен минем үземнең күңелемдә кай вакытта ниндидер шом барлыкка килә. Хәтта курку барлыкка килә, име? Ничектер ул вәгазьдән соң син куркып каласың. Ә менә сезнең вәгазьләрне тыңлаганнан соң андый курку барлыкка килми. Мин үземнең ниндидер бер психологта булган шикелле хис итәм. Һәм әлбәттә шул вәгазь берничә көн минем үземнең күңелемдә йөри, мин анализлыйм. Менә психологта булганнан соң син анализлыйсың бит. Мин анализлыйм һәм үзем өчен ниндидер нәтиҗә ясыйм. Һәм теге яисә бу ситуация вакытында ул сез сөйләгән теге вәгазьдәге үтемле фикер ул миңа ярап куя. Хәтта мине үзем тынычландыру өчен дә. Менә бу сезнең үзегез аңлап, сайлап алган алыммы, ниндидер бер тормыш тәҗрибәсеннән барлыкка килгән әйберме? Әллә инде бу ничектер үзеннән үзенә шушындый юл белән вәгазь сөйли башладыгызмы? Менә нинди нәрсә бу? Үзеннән үзе түгелдер ул. Мин үзем ныклап уйлаган юк инде бу хакта. Мөхәммәд пәйгамбәрнең бик күп сүзләре бар бит инде. Аларның Мөхәммәд пәйгамбәрнең һәр бер сүзендә зур хикмәтләр, мәгънәләр ята. Менә шушы Мөхәммәд пәйгамбәрнең алейһиссәлам рухына безнең дуаларыбыз ирешсен. Ул әйтә, кешеләргә дин сүзен җиткергәндә куркытмагыз ди. Шатландырыгыз ди. Куркытмагыз, шатландырыгыз ди. Менә шушы сүзне мин үзем өчен принцип иттереп алдым. Хәтта теге куркынычрак хәлләрне дә мин матуррак, йомшаграк бирергә тырышам. Чөнки без үзебез бөтенебез шулай бит инде. Адам баласы йомшаклык теле барыбер тизрәк аңлашыла. Катылыкны кабул итмибез без. Бигрәк тә безнең шыр. Бу минем бәлки тәнкыйть итерләр инде, кайсы бер муллалар мин имамнарга, хәзрәтләргә ул сүзне җиткерәм инде. Һәм әле бит 10 елга якын мин Ислам Россия университетында укыттым. Һәм студентларга да бу фикерне җиткерергә тырыштым. Халык белән аралашканда теге йомшак тел белән, матур тел белән, хикмәт белән җиткерергә тырышыгыз дип аңлата идем. Һәм бу Коръәннең принципы да. Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, хикмәт белән җиткер бәндәләргә. Ярый ярамаганны бөтенесе аңлый. Ләкин шушы ярый ярамаганны да матур сүз белән җиткергәндә ул кабул ителә торган була. Ул бәлки теге ничек инде революция кадәр муллалар бераз катырак булганнар инде алар. Усалрак булганнар дигән сүзне куллансам дөрес булмас инде. Бәлки ул кешеләренә катылык та кирәк булгандыр. Мөхәммәд пәйгамбәрнең күп киңәшләрендә дә катылык сизелә. Һәм Коръән Кәримнең төп позициясе дә катырак. Чөнки ни өчен бу? Ни өчен? Чөнки ул дәвр кешеләре шушы дәрәҗәдә булганнар. Ничек әйтим мин? Мәсәлән, үзенә кул салырга йөргән, Алла сакласын, ниндидер бер җинаят эшләргә йөргән кешегә карата без йомшак кына карап утырсак, ул шушы җинаятны эшләп, үзенә дә башка кешегә дә зарар китергә мөмкин. Менә билгеле кешеләргә катылык та кирәк. Ләкин бүгенге гасыр, шулай дип әйтим әле, 19-нчы, 20-нчы, 21-нче гасыр, бераз гына кешеләр хәзер инде тәрбиялерәк, интеллектуальрак, күп укыйлар, күп өйрәнәләр, чагыштыралар, һәм бу дәврдә дин сүзен җиткерергә тырышкан кешеләр, дин сүзен җиткерүче кешеләр йомшаклык белән, матурлык белән җиткерергә тиешләрдер дип ышанам инде мин. Һәм нәтиҗәдә шунда күрәм. Бер мәдрәсә чорында минем дә бер ничектер шундый катылык волнасы бар иде ул. Мәдрәсәдә
шуны әйтим әле, кеше бит теге дин белемен ала башлагач та 1-2 ел укый да, үзен бик белемле иттереп хис итеп тотына теге уңга-соңга белгәнен дә белмәгәнен дә сөйләргә. Ләкин укыган сайын, өйрәнгән сайын, аннан соң тормыш тәҗрибәсе нәрсә күрсәтә, барыбер менә 21-нче гасыр бигрәк тә йомшаклык белән, матурлык белән без җиткерергә тиешбез. Ә менә сез халыкка сөйли торган вәгазьләрегезне үзегезнең тормышта, үзегезнең гаиләгездә кулланасыз. Менә бу урында башта әйтеп үтик әле. Халыкка барыр кызык бит инде. Мәхмүд хәзрәтнең гаиләсе нинди икән, балалары кемнәр икән ди. Башта гаиләгезне сөйлик әле, аннары сорауны бирәмен. Инде альхамдулилла менә 14 ел никахлашып, үземнең хәләҗфет белән бергә гаилә корып матур гына яшибез. 4 бала үстерәбез инде. Шул ничек бит мин шул ук балалар. Барсы да кызлармы сезнең? 3 кыз, 1 малай. 1 малай. 3 кыз, 1 малай үстерәбез. Альхамдулилла. Аларга килгәндә дә мин шул ничек бит инде намазларын укыйбыз, дин кушканны үтибез, ләкин аларга карата да мин бер кайчан да каты бәрелмим дин мәсьәләсендә. Алар каршысында выбор калдырам. Алар урамдагыны күрәләр, идәгене күрәләр һәм үзләре чагыштырып нәтиҗә ясарга тиешләр дигән фикердә. Бигрәк дин сүзенә кагылышлы мәсьәләдә. Менә яулык кию мәсьәләсендә дә без кызларга әйттек, кызлар бит инде бар, билгеле бер чордан соң яулык киюләре дин тарафыннан киңәш ителә гади генә әйткәндә. Менә алар да үз ихтиярлары белән яулыкны киделәр. Әлбәттә мин теге беркәнеп, капкарага киенеп, бөтен җирне каплап йөрүгә үзем дә бик ни карамыйм. Теге ничек бит инде дин кушканча йөриләр. Артык пәрәнҗәләр кимәсә. Безнең бит татар халкында менә элекке фотографияларны, фотосурәтләрне карыйсың. Безнең татар хатын-кызлары барыбер, алар бит әлбәттә алар ябыклы, ябылган, шуны матур ниләр, калфактан, чәченә шәл япкан, яисә мин әле хәтерлим, әбиләрне авылда яулыкны менә булай итеп артка бәйләп куеп чәчләрен шуның артына куялар иде. Бездә бит ул үзенә бер төрле хатын-кыз матурлыгы булган. Һәрбер халыкның үзенең дин белән бергә, мин аны туры эфирларда да ешкынга искә төшерәм инде. Һәрбер халыкның дин белән бергә үзләренең гырыф-гадәтләре бар, үзләренең киенү тәртипләре, үзләренең биюләре дип әйтик инде, үзләренең җырлары. Дин килгәннән соң бер милләттә дингә каршы килмәгән әйберләрне бөтөрмәгән. Әгәр дә халык ислам динен кабул иткәннән соң үзләренең гырыф-гадәтләре, диннең асыл принциплары туры килсә, аларны калдырганнар, беркем дә алар белән керәшмәгән дә, юкка да чыгармаган. Шуңа күрә безнең татар халкының үзенең дин тотышы бар һәм киенгәндә дә безнең үзебезнең чыннан да дин бит инде хатын-кызга ничек бит инде пөхтәрәк, скромныйрак булырга чакыра. Шушы кагыйдәне саклыйсың икән, ничек киенсәң дә була. Ул хәзерге вакытта мәсәлән дин, без бераз темадан ераклашабыз инде. Хатын-кызның киенеп йөрүе күп вакытта Гарәбстанда мөхит мәҗбүр иткән киемне дин киеме дип кабул итәләр. Бу дин белгечләренең бераз гына надандыгын да күрсәтә. Анда бөтенләй беркәне бермәсәң гери алмыйсың. Ул заманаларда бигрәк танда бит инде кызу бик, аннарсын песчаный бурилар дигән әйбер бар татарчасын, белмим ничек әйтергә. Менә шулардан сакланыр өчен кеше киенгән, ирләр дә киенгәннәр, анда бөтен өстен башын капланып беткәннәр, хатын-кызлар да алар бер төрле шушы мөхитка күрә киенгәннәр. Менә шушы кием ул дин киеме түгел бит. Ул мөхиткә туры килә торган кием. Менә хәзерге вакытта без бу суыкта гарәпләр кигән ак теге ефәктән ясалган киемне киеп чыксак, авырудан башыбыз чыкмаячак. Пәйгамбәрбез шундый кием кигән дип. Шуңа күрә дин хатын-кызга бераз пөхтәрәк киенергә, бик ачылып бетмәскә чакыра һәм шушы кагыйдәне саклап, кеше үз милләтенә туры килгән киемне кисә күңелрәк инде ул. Динне дә саклаган була кеше һәм үзенең гырыф-гадәтен дә саклаган була. Мәхмүд хәзрәт, менә кабаттан әгәр дә инде сезнең гаиләгә әйләнеп кайтсак, менә 3 кыз бала, 1 малай дип әйттегез, әйме? Гомумән, менә тормыш күрсәткәнчә, кыз балалар, алар ни өчендер әтиләргә якынрак булалар. Әни белән алар дус булырга мөмкин, ләкин менә әнине дә яраталар. Ләкин әти белән үзара мөнәсәбәт кызларда ничектер үзенә бер төрле.
Менә сез үзегезнең кызларыгыз белән ниндирәк мөнәсәбәттә? Сез алар белән ниндидер менә шушындый әти, кыз дигән үзенә бер төрле элемтәне саклыйсызмы? Әллә инде әни кешегә күбрәк төшәме тәрбия мәсьәләсе? Әти кеше кыз балага нинди тәрбия бирергә тиеш? Нәрсә дип әйтим инде? Беренчедән, әле минем кызлар бик яшьләр бит, иң олысына да 14 яшь әле, паспорт алды гына. Бу мәсьәләдә авыз күтәреп, ниндидер теге алтын кагыйдәләр турында сөйли алмыйм мин. Әлеге дә баягы үзең эшләп күрсәтмичә торып, нәтиҗәсе булмыйча торып, менә шулай эшләгез дип әйтеп тә булмый. Әлбәттә, минем кызларыма хәзер бер иң ким дигәндә 20-25 яшьләр булса, алар гаилә корып, шундый матур үрнәк күрсәтердәй кеше булсалар, миңа сорау бирелсә, хәзрәт, син аларны шулай иттереп ничек тәрбияләдең соң, гаилә принципларың ничек булды соң дигәндә, анда әле нәрсәдер әйтеп була. Бүген көндә әле мин ничектер наушып кына аларны тәрбиялим, ләкин үзем өчен принцип буларак катылык белән йомшаклык бер җирдә булырга тиеш дип уйлыйм. Гомумән, кыз бала өчен дә, ир бала өчен дә, әлбәттә, балалар хәзер бик аңлы бит. Теге бар бит әле сүзе, унны бетереп туалар дигәндә. Алар шул TikTok карап, бер-берсен өйрәтәләр дә инде алар. Шуңа күрә беренче чиратта мин һәр вакытны шундый принципны күз алдымда тотам, бала белән сөйләшергә кирәк. Сөйләшергә кирәк, аңлатырга кирәк. Бер үк сүзне 70 тапкыр да әйтергә кирәк. Ул әйбердән армаска кирәк. Чөнки бала бит инде ул. Әле олылар да аңламыйлар бер әйтеп. Олыларда. Бала кеше шуңа күрә берәр мәсьәлә булганда, каядыр йомшаклык белән, каядыр катырак әйтеп тә җибәрәм, андый нәрсәләр дә була. Без инде хатын белән шулай килештек. Ул йомшаграк, ә мин бераз теге каты түгел инде, урысча әйткәндә строграк позицияны алам инде. Чөнки шуннан да әтине яратып, бераз куркырга да тиешләр. Шулай дип уйлыйм мин. Ул курку теге вахши бер җанавар кешедән курку түгел, хөрмәт итеп курку. Менә шушы хисне әгәр дә ата-ана баласының йөрәгендә барлыкка китерде икән, димәк, ул зур нәрсәгә иреште дип саныйм мин. Һәм икенче минем принцип балалар тәрбияләгәндә, үзләре эшли алган эшне үзләреннән эшләтү. Чөнки тәрбиядә, менә мин үземнең күзәтүем бу. Әгәр дә баланы эшләтеп үстерә икән ата-ана, нәтиҗәдә 99 дип әйтик инде процент ул балалар тәрбияле булып үсәләр. Ә инде ата-ана дәресендә аның өчен эшли, киемен дә аның өчен юа, ризыгын да аның өчен әзерләп, савыт-сабасында юып куя, бөтен нәрсәсен бала өчен эшләгән ата-ана бик зур хата җибәрә дип уйлыйм. Шуңа күрә беренче чиратта аңлату, җиткерү, йомшаклык белән, матурлык белән. Мәсәлән, гади генә әйтим мин берәр әйбер күрәм икән, кимчелек, мәсәлән, киемнәрен каядыр ташлаганнар. Мин алдан матур гына дәшәм. Ишетмиләр инде матур дәшкәнне, икенче тапкыр матур иттереп, аны өченче тап, аннан соң уже бераз гына тавышта вибрациялар зурая башлый. Һәм нәтиҗәдә ишетәләр һәм буйсыналар дип әйтим. Нигәдер менә мин нәрсә күзәтәм, теге кешеләр барыр, балалар йомшаклыкка барыбер нитә башлыйлар алар, теге катылык теле күбрәк ирешә дип үзем күзәтәм инде. Но әлбәттә, әти кеше кыз балага кул күтәрергә тиеш түгел, гомумән балаларны кыйнау ул яраклы эш түгел. Аңлатырга, җиткерергә каядыр бераз гына теге урынны катылыкта кирәк инде. Мәхмүд хәзрәт, менә шушы урында әйдәгез әле туганлык мәсьәләсенә дә кагылып үтик. Менә үзегездә дә 4 бала үсә. Әлбәттә, аларда бала чактан ниндидер туганлык хисләрен тәрбияләргә кирәк. Ул бит менә хәзерге көндә туганнар арасында көнчелек, хәтта хәсәтлек дигән әйбер дә арта, әйме? Бу мал бүлешү генә түгел, гомумән бер туганыңның икенче туганына караганда әйбәтрәк яшәүдә, яисә башка сәбәпләрдә. Ләкин аның мөгаен ниндидер бер башлангычы ул инде бала чакта башлана. Әгәр дә балалар арасында ниндидер көнчелек булса, үскәндә үк әйбәт. Әгәр дә аларны берсеннән икенчесен айыру булса, әлбәттә бу үскәчтә ниндидер теге күңелгә сеңеп калган көнчелек җепләрен үстерергә мөмкин. Менә балалар арасында туганлык хисләре саклансын өчен, сезнең карашка нәрсә эшләргә кирәк?
Минем фикерим шулай, ата-ана гадел булырга тиеш. Бигрәк тә 2-3 бала булганда инде балалар теге ике якка да балаларның һәрберсенә бер төрле мөнәсәбәт булуын аңларга тиешләр. Әгәр дә без берсен яратабыз, берсен аерабыз икән, барыбер ул балаларның күңелендә калачак. Аннарсың мин үзем нәрсә күрдем, менә тәҗрибәдә инде балалар әле гадел рәвештә һәрберсенә гадел мөнәсәбәт булганда да икенчесен күбрәк яраталар, ахыры мине бик яратмыйлар дигән бер фикер яши торган баланың күңелендә. Һәм моны телгә китереп әйтергә кирәк балаларга. Сез барыгыз да безнең өчен бер тигез. Без сезне барыгызны да бер тигез яратабыз һәм сез дә бер-берегезне хөрмәт итәргә тиешсез. Дип инде шушындый фикерне сеңдергә тырышабыз инде. Алай балалар арасында ниндидер көнләшү кебек әйбер сизмим инде миндә. Ләкин бу мәсьәлә әлбәттә кичкенәдән үк сизергә кирәк. Әти, әни мәңге түгел дип әйтәм мин бик ешкыны балаларга. Без беребездә мәңге түгел, бер көн килерсез, үзегез генә калырсыз. Шуңа күрә үзегез арагызда дуслык булмаса, бер-берегезне хөрмәт итү булмаса, сез югалып калачаксыз дип инде. Шушындый фикерне күңелләренә сеңдерергә тырышабыз. Инде хәзер менә өлкәнрәк туганнар арасына күчсәк, менә без бит инде гадәттә ишетәбез хәзер туган белән туган дус түгел дигән нәрсәләр, туганнар хәзер бер-берсен белми башлады, җыелмый башлады дип әйтәбез. Ләкин мин моны бүгенге көннең бәләсе генә дип әйтмәс идем, Мәхмүд хәзрәт, әйме? Хәтта моннан 1000 еллап элек язылган әкиятләрдә дә эш туган арасында теге кичкенәсенә ниндидер зыян салу дигән әйбер әйбит, явызлык эшләү дигән әйберләр булган. Димәк, бу борынгы заманнардан ук та туганнар арасындагы мөнәсәбәтләрдә менә шушындый әйберләр булган дигән сүз. Бүгенге көндә бер туган бик тырышып икенчесенә ярдәм итә. Бик тырышып уларны туганы итеп йөри. Ләкин икенчесе аз гына ниндидер нәрсә килеп чыкса да, ул аның белән ызгышырга мөмкин. Аның эшләгән яхшылыкларын онытып, эшләми калдырган ниндидер бер кичкенә генә нәрсәне дә һаман гаип итеп сөйләргә мөмкин, дуслык бетәргә мөмкин. Ләкин менә шушы һәр вакыт туганым дип әйтеп йөргән кешеләргә нәрсә эшләргә? Менә шундый сорауны бирүчеләр бар бит ул. Нәрсә эшләргә? Синең бу очракта һаман да аңа теге үзеңне кимсетеп туганым дип килергәме? Яисә инде кырыйга кагылып, дәшми генә, тынмый гына, аралашмый гына яшәргәме? Сезнең караш ничегрәк? Беренчедән шулай дип әйтим әле. Җир йөзендә эшләнгән иң беренче гынах ул көнчелек булды. Адәм белән Хаваның беренче угыллары Кабил белән Хабил. Кабил үзенең бер туганын Хабилне үтерде дип языла. Иң беренче китап Тауратта да һәм Коръән Кәримдә дә. Димәк, җир йөзендә барлыкка килгән, әгәр дә менә дин күзлегеннән чыгып караганда, без бит шулай ышанабыз. Кешелек дөньясы Адәм белән Хавадан үрчеде дип. Ислам дине генә түгел, христиан дине һәм яһудилек дине дә шушы игътикадка нигезләнгән. Димәк, җир йөзендә барлыкка килгән беренче гаилә, беренче кешеләрдән барлыкка килгән гынах көнчелек булды. Дин безгә нәрсәне җиткерергә тырыша? Кешенең йөрәгенә беркетелгән шундый бер хис бар, негатив хис, тискәре хис. Ул хис кеше шуның белән туадыр да хәтта, дип уйлыйм мин. Ни өчен Аллаһ Тәгалә бирә? Кеше шуны контролировать итеп, ул хисне уңай бер хискә әйләндерер өчен, үзенчә бер көрәш, чөнки дөнья ул көрәш, безнең эшебезгә матур сыйфатлар да беркетелгән һәм тискәре сыйфатлар да беркетелгән. Шуңа күрә бит инде моны әлегә баягы гаиләгә кайтканда 4 бала 4 төрле һәрберсе. Һәрберсенә беркетелгән матур сыйфатлар да бар, кабатланабыз, һәм инде тискәре сыйфатлар да. Ни өчен кеше көрәшә? Һәм матур сыйфатлар җиңеп чыгамы яки тискәре сыйфатлар җиңеп чыгамы? Шуннан тора кешенең дөньядагы бәхете дә, шуннан тора кешенең киләчәктәге бәхете дә. Иң беренче кеше шуны аңларга тиеш. Эштә көрәш бара. Һәрбер кешенең көнчелеге дә уянырга мөмкин, ләкин ул көнчелегне күреп алып, аның башына сукмасаң, аны тыймасаң, ул әллә нинди хәлләргә кешене калдырырга мөмкин. Беренчедән, кешеләр барысы да шуны белергә тиешләр. Һәрбер кешенең эчендә бер галәм,
Ул галәмдә анда шайтаннар да бар, анда фәрештәләр дә бар, анда пәйгамбәрләр, изгеләр дә бар. Һәм кешенең рух дигән шушы безнең асыл бит инде тәнебезнең җитәкчесе, ул безнең рух. Шушы рух кешедә беркетелгән матур сыйфатларны үрчетергә, тискәре сыйфатлар белән көрәшергә тиеш. Һәм дөнья көрәштән тора. Шуңа күрә туганнар бер-берсе белән мөнәсәбәттә яшәгәндә белергә тиешләр. Беренче нәрсәне үзләштерергә тиешләр. Аллаһ Тәгалә берәрсенә матурлык бирде, байлык бирде, ниндидер уңыш бирде, ул Алладан килгән бүләк. Әгәр дә мин үземнең туганымдагы бер төрле байлыгына, дәрәҗәсенә күреп хисетләнәм икән, Аллаһ Тәгалә биргән бүләккә карата хисетләнәм. Кешегә карата түгел, Аллаһ Тәгалә биргән бүләккә карата хисетләнәм. Шуңа күрә Мөхәммәд пәйгамбәр әйткән, Алланың дошманнары булмагыз дигән. Бу сүзне ишеткән аның шәкертләре әйткәннәр, ничек инде Алланың дошманнары булыйк без, иманлы бәндәләр буларак, намаз укучы кешеләр буларак. Алланың дошманнары шулар, Аллаһ Тәгалә биргән бүләкләрне күреп кешеләргә хисетләнүче кешеләр. Димәк, әгәр дә бер кеше дустына күрә, бигрәк тә Аллаһ сакласын туганына күрә, кинчеләнә икән, хисетләнә икән, ул Аллаһ Тәгаләгә карата дошманлык итүче була. Һәм әлбәттә аның бу дөньяда да эшләре какшый башлый. Киртәләнә башлый. Һәм инде киләчәктә матур булмый. Шуңа күрә беренче чиратта көнләшмәү, хисетләнмәү ул кешенең үзе өчен файда. Сез менә үзегез нинди киңәш бирәсез? Әлбәттә, аңлашыла көнләшә торган кешенең нәрсәләр эшләгәне, уларны тыя алмый, көнчелеген тыя алмый. Тыя алмый. Тыйса да кайсы вакытта көрәшә алмый. Көрәшә алмый. Каплап аланың күңелен, йөрәген. Ә менә шушы көнчелеген тыя алмаган, шушы көнчелеген тыя алмаган туганы белән икенче туганы нәрсә эшләргә тиеш сезнең карашта? Беренчедән, әгәр дә без сизәбез икән, кемдер безгә көнчеләнә, бераз генә булса да ул кешедән саграк булырга кирәк. Беренче киңәшем. Чөнки көнчелек ул исереклек. Ул кешенең күңелен каплап алып, әллә нинди хәлләргә китергә мөмкин. Исерек кеше нәрсә эшләгәнен белми. Айныганнан соң ахвах килә. Шуның кебек көнчеләнгән кеше дә исереп китә шушы хистән. Шуңа күрә әгәр дә без сизәбез икән, бер кеше көнчелек исереклегендә яши. Ул кешедән бераз саграк булырга кирәк. Саграк булырга кирәк дигән сүз ничек аңларга? Артык үзебездә булган нигъмәтләр турында, шатлыклар турында ул кешегә бик сөйләмәскә кирәк. Менә бу сакчылыкның беренче шарты. Гомумән бүгенге дөньяда. Элекке заманада бик көнләшү булмаган, ул бөтенесе бер тигезрәк яшәгәннәр. Хәзер инде бөтенесе туклыклы һәм көнләшү бигрәк тә таралган бер нәрсә. Ләкин ахыргы чиктә туганнар белән бу миңа көнләшә дип анардан ераклашу да ярамый. Урысча әйткәндә дистанция сакларга, ләкин бөтенләй ераклашырга да кирәк түгел. Чөнки Мөхәммәд пәйгамбәр әйткән, туганлык хисләрен изгән кеше Алланың рәхмәтеннән өзелер. Аллаһ Тәгалә аны үз рәхмәтеннән үздер ди. Шуңа күрә әгәр дә без менә бу туганым миңа көнләшә ахыры дигән бер уй белән үзебезнең туганыбыздан ераклашабыз икән, кабатланабыз. Без беренче чиратта үзебезгә зарар китерәбез. Бәрәкәт ишекләре каплана. Барыбер ул безнең тормышыбызда чагылачак. Миңа үземә килеп эндәшкән кешеләр бар. Берничә мисал бар. Хәзрәт, менә тормышыбыз бармый, эшебез юк, эшкә барабыз, эшли алмыйбыз, кешеләр кабул итә алмый. Исемнәрен әйтеп сөйләү дөрес булмас инде. Менә шушы кешеләр белән бергә эшләгәндә, сөйләшкәндә, аралашканда, ул кешеләрнең йөрәкләрендә көнләшү, туганнарына карата көнләшү хисен таптык без. Һәм ул кешеләр чыннан да мин инде аларга үзенчә теге эшләр бирдем. Алар шуның өстендә эшләделәр, көнләшү хисләрен бөтерделәр. Ул бетмидер инде ул, ләкин аны контролировать итеп була. Менә шушы эшне эшләгәннән соң аларның тормышлары үзгәрде. Алар килеп уртаклашалар бит, минем белән килеп аралашалар. Без алар белән атнага иң якын дигәндә бер 500 кеше белән 500 кешене кабул итәм инде. Бөтенесе белән сөйләшеп бетә алмасам да, безнең мәшкә киләләр, шифалатларын тыңлыйлар. Шуларның 1-2% белән сөйләшәм. Мин алар үзләренең проблемаларын сөйлиләр һәм менә шушындый кешеләр арасында тыңлап китәләр, сүзне үтиләр һәм нәтиҗәгә ирешәләр. Шуңа күрә көнләшү бар икән, аның өстендә эшләргә кирәк. Чөнки ул көнләшү көнләшкән кешегә түгел, көнләшелгән кешегә түгел, көнләшүче үзенә зарар китерә беренче чиратта. Теге шыбыркы белән сыерга сугам дип, шыбыркының бер эше үзеңә эләгәли.
Күрә беренче чиратта димәк, әгәр дә мин беләм икән билгеле бер сыйфатым иң беренче чиратта миңа зарар китерә, нигә мин аның белән яшәргә тиешмен? Мин максат куярга тиешмен ул сыйфаттан котылырга, юлларын эзләргә. Шулай дип саныйм мин. Һәм үзеңә яхшылык эшләгәннән соң туганың тарафыннан яхшылыкны күрмәсәң, бу үзеңнең яхшылыгыңны туктатырга сәбәп булырга тиеш түгел. Без барыбер үзебезнең яхшылыгыбызны эшләргә тиешбез. Мәхмүд хәзрәт, сез күп нәрсәләрне шундый итеп сөйлисез, әйме? Вәгазь вакытында да, менә хәзер безнең әңгәмәбез вакытында да сездә психологларда була торган менә шундый алымнар, психологлар гына белә торган ниндидер үтемле сүзләр бар. Сез психологияны өйрәндегезме? Юк. Психология буенча бер ара китаплар укыштыргаладым мин. Мәсәлән, кеше бит инде үзе дә камил булып тумый. Ниндидер страхлар. Мәсәлән, мин кичкенә вакытта бик караңгылыктан курка идем. Һәм шушы караңгылыктан курку хисен бетерер өчен мин байтак кына психология китаплар укыдым. Кемгәдер нәрсәне җиткер өчен түгел, кемгәдер булышыр өчен түгел, үземдәге шушы сыйфатны юк итәр өчен. Һәм шушы бер ара психология китаплар укыдым һәм үзем өчен күп нәрсәләр ачтым. Булай теге фән буларак, каядыр теге ниндидер бер укытучы белән яки анда уку йортына кереп алай укымадым. Үзем өчен генә өйрәндем. Көнчелек темасына кабат әйләнеп кайтыйк әле. Менә көнчелек ул бит кайвакыт шул кадәр әшәке нәрсәләргә китерә, хәтта кеше бузык, сихер дигән әйберләргә барып җитәргә мөмкин бит. Һәм сез менә шушындый начар әйберләргә, начар нәрсәләргә эләккән кешеләрне эшкәрәсез дә. Сезгә килгән кешеләр арасында шушындый сихер бузыкларга юлыккан кешеләр дә бар. Әйтегез әле, менә эшкерү бит ул шундый нәрсә, һәр кеше дә эшкерә алмый белүемчә. Һәм һәр эшкергән кешенең дә эшкерүеннән кемгәдер шифа була алмый. Сез эшкерү алымына ничек килдегез? Гомумән, сез моңа ничек алындыгыз? Дин белән кызыксына башлау минем 13 яшьтән башланды. 78 елгы кеше инде мин, 78 елны дөньяга тудым дип әйтик. Менә минем чорда әле ул чорларда дин белән кызыксыну бик юк иде. Һәм ерактан башлыйм инде мин. Динне өйрәнеп, шулай дингә тартылганнан соң, дуалар укый башлаганнан соң барыбер бит инде Буа шәһәрендә тудым инде мин. Анда шәһәр дип аталса да, большая деревня бит инде, зур авыл. Барыбер менә бу кеше укый дигәч, биләр арасында да байтак кына кешеләр укып ала әле, шифа булсын әле дип, шулай итеп мөрәҗәгать итүчеләр булды. Ул вакытта мин аны аңлап эшләмәгәнмендер инде, белгән дуаларымны укып эшкәрә идем. Шул эшкәргәннән соң инде кайсы берләре рәхмәт сүзен җиткерәләр иде. Шуннан соң мәдрәсәгә кергәннән соң да нигәдер безнең менә бер укытучыбыз бар иде, Гарәбстаннан килгән. Ул да эшкәрүче булып чыкты. Безгә дин фәннәрен бирүдән тыш әле аны тагын эшкәргә чакыралар иде. Җен чыгару белән дә мавыга иде инде ул. Менә нигәдер бөтен студентлар арасында ул мине сайлап алды, үзе белән мине йөртә башлады. Чөнки телне белми иде ул, гарәпчә генә сөйләшә иде, мине тәрҗемәче буларак ала иде инде. Һәм мин аның шул эшкәргәннәрен карап утыра идем. Карый идем. Менә син дә шулай эшкер дип әйтмәде, мин аның белән йөридем инде. Шуннан да нәрсәдер үзләштердем. Бер ара ул эшне башладым, ташладым. Авыр да була иде инде эшкәргәннән соң кайсы бер кешеләрне. Иң азакта кешеләр килә башладылар. Теге файдасын күрәбез дигән булып инде. Эшкерү бит ул, ничек дип әйтим инде. Беренче чиратта бер 30% кешегә генә эшкерү кирәк. Калганнарга аралашу кирәк. Менә безнең мәчеткә килеп китәләр, аларның күбесенә бер поддержка кирәк урысча әйткәндә. Аларны тыңлаучы кеше кирәк. Имамнарның төп вазифасы шундадыр да. Бу нәрсә белән бәйле? Бу нәрсә белән бәйле? Нәрсә белән бәйле? Менә кешеләр шул кадәр бер-берсеннән куркып яшиләр. Шул кадәр бер-берсенә теге инанмыйлар, куркалар бер-берсеннән, эшләрендәге булган күп уйларын, фикерләрен дә сөйләргә куркалар. Имамга килеп сөйләгәннән соң, бер кеше тыңлаганнан соң, имамнан да 1-2 елы сүз ишеткәннән соң, алар ничектер шифаланып калалар. Эшкерүнең аның ярсы шул аралашудан тора дип уйлыйм мин. Бер 30% шуннан да зәхмәт белән бәйле.
әйберләр Ул бар. сизеләме? Дулкын белән сизелә. Ул миннән сорыйлар, хәзрәт, син күрәсеңме моны кешедә бызым барлыгын, күз тигәнме? Минем күрүем шарт түгел, кеше аны үзе сизә. Әгәр дә кешедә негатив дулкыннар бар икән, бераз фән телендәрәк әйткәндә инде, негатив программалар бар икән, дуга укыган вакытта ул кешенең кешедә пәйда була. Ничек пәйда була? Кешене, без хәзер темадан бераз ераклашабыз инде. Кеше юлый сәбәпсез, куллары авырая, тәнендә кызышу барлыкка килә. Менә шушы тышкы күренешләр барысы да кешедә негатив бер программа барлыгын, шу халык телендә сихер, күз тию дип әйтәләр инде. Һәм иң кызыгы, дуга укыганнан соң кеше дәвалана, шушы программалар китә, сүртелә һәм кеше шифалана дип әйтик инде. Шуңа күрә минем эш күрү юлына басып китүем бик иртә башланды ул. 13 яшьтән бирле. Каядыр башладым, ташладым. Менә бүген көндә бер шундый теге үзенчә бер тәртипкә килде инде ул теге атнага бер 3 көн без мәчеттә җәмәгать хәлендә кешеләрне утыртабыз, шулай дугалар укыйбыз. Прямой эфир вакытында да бит инде. Анда да байтак кешеләр миңа нарсын язалар, шифасын күрдек дип инде. Монда бит әле эш күрүче генә түгел, эш күрүче кеше дә ихластан эшләргә тиеш моны, чын күңелдән эшләргә тиеш. Бу кешегә ярдәм тисен, Аллаһ Тәгалә моңа шифа бирсен дип. Тыңлаучы кешедә дә йөрәге ачык булырга тиеш. Әгәр дә ул, миңа шалтыраталар, хәзрәт диләр, анда эчкечелек белән мавыккан кеше бар, шуны эш күреп булмасмы икән? Мин беренче сорыйм, аның үзенең теләге бармы соң? Үзенең теләге булмаса, кешенең аңа Аллаһ Тәгалә дә ярдәм итмәгән диген әйткәндә. Шуңа күрә эш күрүче белән эш күрелергә килгән кешедә бер ачыклык булырга тиеш. Ишек шакымыйча торып ачылмый ул. Шулай. Мәхмүд хәзрәт, менә Инстаграмда шушлай эш күрү, дугалар уку, ул бит инде вәгазь генә сөйләү түгел, сезнең ул һәр вакытта да тәмамлана эш күрү белән, дугалар белән. Ни өчен бу эшкә алындыгыз Инстаграм аша? Сезгә бит мәчеткә күпме халык килгәндә җитә бер уйлаганда? Моның берничә сәбәбе булды. Иң ачык сәбәпләрнең берсе ул коронавирус. Инстаграм дөньясында шулай иттереп интернет челтәренә чыгуым, халык белән аралаша башлавым шул коронавирус булдыдыр инде, шушы чир. Чөнки кешеләр мәчеткә килә алмыйбыз, килергә ярамый. Тыел бер ара бит инде мәчетләрдә бикле булды. Бу дугасыз яши алмыйбыз, бу безгә теге сусаган кешегә бер су бирү кебек, хәзрәт башла әле, һич булмаса шулай интернет челтәре аша да сине күреп, дуаларың тыңлап, безгә бер ярдәм булыр дип, шуннан башланган эш инде ул. Асылда. Аннары соң бик ераклардан да бит кешеләр карыйлар. Мәсәлән, Мәскәүдән Инстаграм аша карабучы татарлар бар. Хәтта Финляндияндан да бар дип миңа әйттеләр. Америка татарлары да карыйбыз дип миңа җиткерделәр. Без бит Америкадан дигән булып. Аннары соң Башкириядан минем подписчиклар арасында бер өлеше Татарстаннан, икенче өлеше хәтта Башкириядан күбрәктер дә. Хәзрәт, без килеп анда ирешә алмыйбыз, теге күрешеп эш күрү белән Инстаграм аша эш күрүнең яки интернет челтәре аша эш күрү инде ул зур аерма, ләкин барыбер аның бер дулкыны барып ирешә. Аннары соң бу гомуми, мәсәлән, бер 3000 кеше, 5000 кеше бергәләшеп, бер юлы, бер мизгелдә, бер фикердә булып, дуга тыңлаулары ул аерым бер дулкынга ия. Көчле бер энергетический бер дулкын барлыкка килә. Мин шуны да сизәм инде. Безнең бу тапшыруыбызны җир шарының төрле почмакларында булган татарлар дәүләтнең теләсе кайсы вакытында кирип карый ала. Шуңа күрә мин сезгә башта әйтер идем, әйдәгез әле безнең татарларыбызга үзегезнең теләкләрегезне җиткерегез дип. Һәм инде үзебезнең тапшыруыбызны менә шул бәхет дугасы белән битерсәк, миңа калса ул һәрберебезгә дә бәхет китерүче дуга булыр иде. Бик зур рәхмәт, саңа рәхмәт яусын. Татар халкына нәрсә дип әйтик инде, менә шушы дин күзлегеннән чыгып әйткәндә, хәзерге вакытта революциядан соң инде төрле дини агымнар керә башлады. Бәлки бераз читләшәмдер инде. Алар арасында негатив юнәлешләр дә бар. Һәм нәрсә әйтәсем килә, менә без татар халкы, безнең инде 1000 елдан артык
үзебезнең шулай динне тоткан гореф-гадәтебез бар. Беренче чиратта динебезне тотканда үзебезнең менә татар халкындагы булган юнәлештә булсак иде. Шушы теге төрле чит илләрдән килгән юнәлешләрдән бераз саклансак иде. Чөнки ул үзебезнең шул гореф нәрсә дип әйтим инде, татар халкында булган дин тотышын югалту була ул. Беренче чиратта диндә булсак, үзебезнең юлда булыйк. Беркемне дә тәнкыйть итмичә, Пакистанда да шул ук ислам дине, Гарәбстанда да шул ук, Төркиядә дә, ләкин безнең үзебезнең юлыбыз. Үзебезнеке дигәндә ул шул ук ислам дине инде, ләкин үзебезнең гореф-гадәтләребез белән. Үзебезнең юлларыбыз, Үзебезнең телебезне, үзебезнең гореф-гадәтебезне, үзебезнең мәдәниятебезне саклый торган нәрсәләргә ябышу кирәк. Дин белән гореф-гадәт, милләт бергә булырга тиеш. Мин шулай дип саныйм, кыш ике канатлы булганда гына оча ала. Татар халкы да киләчәккә оча алыр өчен ике нәрсә белән канатланырга тиеш. Берсе үзебезнең ислам динен тотышы гореф-гадәтләре, икенчесе безнең милләтебез, телебез, менә шушы ике нәрсәне. Һәм әлбәттә бүгенге көндә тел онытыла. Тагын бераз дин сүзеннән читләшеп шунда әйтим инде, гаиләләрдә татарчарак сөйләшсәк иде балаларыбыз белән, оныкларыбыз белән. Бу да бик кирәкле нәрсә, чөнки әгәр дә хәзер шулай барса, бер 50 елдан соң безнең телебез бетәчәк дигән сүз. Шуңа күрә киңәшем шул, бер-беребезгә изге теләктә, гореф-гадәтләребезне саклап, телебезне, динебезне саклап яшәсәк, безнең киләчәгебез якты, Алла бирсә. Һәм сездән бәхет дуасы. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ey rahmetli Rabbimiz Allah, iki dünya bəxtin, iki dünya siyinişin, iki dünya şatlığın nasip et, iki dünya həsrətindən, bələ qazalarından üzün saqla. Dünyada, ahirətdə tiləkləri qabul bulğan izgi bəndələr safında bulurğa nasip et. Bi rahmetikə rahmə rahmin. Allahu Ekber. Amin. Мәхмүд хәзрәт, тагын бер кат сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Сезнең белән әле тамашачыларыбыз атна саен дүшәмбе көнне кичке сәгать 8-дә социаль челтәрләр аша туры эфирларда очраша ала. Һәм без бу очрашуны көтеп калабыз. Сезнең белән инде киләчәктә кабат әле очрашырга язсын дигән теләктә саубуллашабыз. Сезгә дә бик зур рәхмәт, Алла рәхмәт итсен. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Шамил мәчете имамы Мәхмүд хәзрәт Шәрәфетдин иде. Мин инде сезгә барыгызның да бәхетле булуыгызны теләп саубуллашам. Әңгәмәне Динче Шәйхетдинов алып барды.